Гомере буе балаларга белем, тәрбия биргән укытучы лайыклы ялга чыкса да, ничә яшьтә булса да күңеле белән мәктәп тормышы белән яши. Элеккеге укучыларының уңышларына сөенеп, урамда очрашканда хәлләрен белешеп, бәйрәмнәрдә шәкертләреннән котлаулар алса, кыш тоткандай шатланып гомер кичерә. Безнең укытучыбыз Рафика Тәүфик кызы Бахтиярова да нәкъ шулай яши. Бүген 18 балагыз бергә җыелып, 2005 елгы чыгарылыш сыйныф укучыларыгыз исеменнән сезне ихлас күңелдән юбилеегыз белән котлап китәсебез килә. Кеше олыгая, җитлегә барган саен аның укытучысына булган мәхәббәте, хөрмәте дә арта бара. Ул тормыш юлында укытучының нинди зур эш эшләген тирәнрәк аңлый, күрә башлый. Тирә-якка бер күз салый әле. Нинди гүзәл корылмалар, биналар, бакчалар, завод, фабрикалар һәм башкалар. Һәр берсендә укытучының хезмәте бар. Чөнки шунда эшләүче кешеләрне укытучы тәрбияләгән. Шуңа күрә укытучы һәр кемнең күңел түрендә. 18 укучыгыз да 16 ел элек мәктәп бусагасын ташлап киткән идек. Шуларның 13-се югары белемле белгечләр булдылар. Һәммә безнең үз гаиләләре, үз тормышы. Ләкин бер генә көндә без сезне онытканыбыз юк әлегә. Сезнең исемне ишетүгә хөрмәт һәм мәрхәмәт, рәхмәт хисләре уяна. Баланы ничек бар, шулай кабул итә белгән укытучыбызның һәр дәресе хәтергә сеңеп калган. Табигатькә алып чыгып, дөньяның матурлыгын танырга, сыкланырга, сакларга һәм якларга, ылларга игътибарлы, ихтирамлы, кечкенәләргә карата кеше күңелле, игелекле булырга өйрәткән кеше сез ул. Рәхмәт сезгә вакытында безне үз балаларыгыз шикелле күреп, кирәкле чакта таләпчән һәм кырыс табылганыгыз өчен. Без барысы өчен дә сезгә рәхмәтле. Күңелләрдә әле тагын бер тапкыр бергәләп җыелышырбыз әле дигән хыял яши. Рөхсәт итегез ихластан сезгә исәнлек, саулык, гаиләгездә тынычлык теләргә. Бала оныклар бәхетенә куанып, рәхмәтле укучыларыгызның хөрмәтенә кыенып гомер кичерегез. Укытучы язгы кояш кебек, күңелемне назлап җылыта. Авыр чакта ярдәм кулы суза, сабыр сүзе белән юата. Ихлас рәхмәтемне әйтер өчен ничек кенә табыйм сүзләрен. Менә бүген чәчәк бәйләменең бирәм аңа иң гүзәлен. Чәчәкләрем бәлки аңлатырлар хисләремнең иң изгесен. Әниемдә якын укытучым, тормышымның якты көзгесе. Ак кәгазьдә сабый күңеленә язмышларны башлап яздыгыз. Өмет тулы күпме күзләргә сез яшәү шаткалары салдыгыз. Кайгыртып, гел кеше кайгыларын безнең янәшәдә эшлисез. Ходай сезгә озын гомер бирсен. Рәхмәт сезгә, чын кешесез. Кайгырганда юатучы, безнең өчен ут йотучы, гаделлеккә өйрәтүче. Рәхмәт сиңа, укытучы. Чәчләреңә бәсләр кунган, гүя ап-ак кышкы урман. Гомер буе без бурычлы. Рәхмәт сиңа, укытучы. Хөрмәтле Рафика Тәүфиковна, 2005 елгы чыгарылыш сыйныф укучылары исеменнән матур җырда кабул итегез. Бәхетле булып яшәгез. Бала чагым мизгеленә кайтып, кемдер миңа көндән дәшә. Әниемә тиң укытучы апа, хәлләремне минем белешә. Рәхмәт сезгә, укытучы апа, бәхетегез читләп үтмәсен. Күңелегез күге аяз булсын. Яшәү дәрте мәңге сүнмәсен. Авырлыклар килсәле дә ул, жан җылысын бирәләшә.
Feriştedey yaşı canlarımda, okutuşu apam yeneşe. Rahmet sizge okutuşu apam, baxtınız şitlep ötmesin. Көңіліңіз көге ояз болсын, яшау дәрті мәңгі сүнмәсін. Izgırığa kebek aytken sözü, uyılıp kalgan neni canıma. Eydep bara birgen an bilimi, nurlar sirpip durmuş yoluma. Rahmet sizge, rahmet sizge okutuşu apam, baxtınız şitlep ötmesin. Көңіліңіз көге ояз болсын, яшау дәрті мәңгі сүнмәсін. Рахмет сізге оқытушы апам, baxtınız şitlep ötmesin. Көңіліңіз көге ояз болсын, яшау дәрті мәңгі сүнмәсін. Яшау дәрті мәңгі сүнмәсін. Көңіліңіз көге ояз болсын, яшау дәрті мәңгі сүнмәсін.